Җирлекнең нинди уңышлары бар, халыкның нәрсә борчый, югары шипкәдә авыл башлыклары катнашында узган күчмә утырышта шул хакта сөйләштеләр. Семинар шушы җирлеккә караган Имәнлебаш авылыннан башланды. Кунаклар Бөек Ватан сугышында һәлак булган авылдашлар истәлегенә куелган стелла белән таныштылар. Ул үзара салым хисабына булдырылган. Монда безнең бөтен социаль объектлар да бар. Республика программасы буенча магазин кибетебез эшләй. 20-нче елда фельдшер-акушерлык пункты сафка басты. 3 километр асфальт юлыбыз бар. Бу инде районда иң әйбәт, иң яхшы юлларның берсе дип әйтәсем килә. Имәнлебашның яшь фермеры Илнар Әхмәтҗановның да эшләре көйле бара. Җирлек башлыкларына әлеге крестьян фермер хуҗалыгын үрнәк итеп куйдылар. Башта аренда белән эшләдек наша фермада. Аннан соң инде кызыл тавык утырттык инде, радами 3 дип атала инде ул. Ул тавыкны әкренләп үстереп, реализовать итеп, аннан соң инде бройлер белән эшли башладык. Выкупил все это вот и смотрите, развивается. Это построил. И на сегодняшний день он и зимой продает куры, большие куры весом 2,5-3,5 килограмм продает куры. Вот на этом дело. У него фермы работают и зимнее время. Илнар Әхмәтҗанов кышчылык урчыты нияте белән ферма ала, аны төзекләндерә, инновацион алымнар кулланып җиһазлый. Кышлар өчен заманча су эчергечләр, тукландыру ешлыклары үзләре көйләнә биредә. Хәзерге көндә хуҗалыгында 4000 баш бройлер чеби исәпләнә. С продукцией пока не сезон, но мы стараемся. Югары Шипкә авылындагы кирпич заводы җитәкчесе җитештерү эшчәнлеге белән таныштыра. Оешма иске җиһазларны яңасына алыштыруны күздә тота. Шулай ук яңа цех булдыру планлаштырылган. Семинарның пленар өлеше Югары Шипкә мәдәният йортында узды. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.